Бөек җиңү таңын якынайтуга үзеннән зур өлеш керткән мөхтәрәм затлар районыбыз сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре игътибар үзәгендә. Узган атнада район башлыгы һәр ветеран йортында булып бәйрәм бүләкләре тапшырды. Татарстан Республикасы Президенты исеменнән якынлашып килүче җиңү бәйрәме белән тәбрикләде. Тәбрикләү сүзләрен беренчеләрдән булып Анна Моисеева кабул итте. Аннан соң Разиф Кәримов шәһәребезнең тагын бер мөхтәрәм кешесе 98 яшьлек Валентина Лыкова йортында булып, аның яшәү шартлары белән танышты, хәлләрен белеште. 10 көн элек кенә улын югалткан Валентина Лукьяновна күз яшьләрен тыеп кала алмады. Район җитәкчелеге сугыш ветераннары Леонид Мачтаков йортында да булып, изге теләкләрен җиткерделәр. Авыр сугыш елларында аяусыз көрәшләрдә сыналган ветеран озак еллар шәһәребезнең мөһим предприятиесе булган ГРЭСта хезмәт куюы белән дә үрнәк безгә. Мөхтәрәм затны ГРЭС директоры Дмитрий Прохоров та котлады. Строительство идет, и давайте на новый блок вас будем приглашать. Здоровья вам! С праздником наступающим! Всего самого лучшего, крепкости духа. Район башлыгы тыныч киләчәгебез өчен көрәшкән сугыш ветераннары Зәйдә яшәүче Әхтәм Латыпов Имәнлебаш авылыннан Борис Сөләймановларны да якынлашып килүче бөек җиңү белән котлады. Ә мәдәният йорты үзешчәннәре исә үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Поздравляем вас с наступающим. Спасибо, спасибо. Вам огромное спасибо за победу. Иске Зәйдә яшәүче Василий Емелин да котлау бүләкләргә лаеклы өлкән кешеләрнең берсе. Ютазы районында туып үскән Василий Петрович өчен сугыш башланган көннәр бүгенгедәй күз алдында. Өлкәннәребез үзләренә күрсәтелгән хөрмәттән канәгать калды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.